Башкаланың юбилейы яңа объекттарды төҙөү генә түгел, дип белдерде Башкортостан башлыгы Ради Хабиров Өфөнөң 450 йыллыгын билдәләүгә әзерлек буенча оештыру комитеты ултырышында. 450 ел эчендә Өфө нимә кисергән һәм Рәсәй тарихында ниндәй роль уйнаган? Бүген еш хакта һөйләшербез. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы Өфө каласы тарихы музее директоры Тимур Ильясов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, Өфөгә 450 ел тулуга арналган сараларга старт бирелде. Хәзер инде зур юбилейга әзерләнәбез. Бuna 450 ел элек Өфө урынында нимә булган? Ни өчен тап бuna ошо урын һайланган? Бұл урынды башкорттар бушка гына һайламаган. Мына без тарихты алып карасак, Петр Иванович Рычков калдырган тарихи сыгынактарда мына шулай мәгълүмат хакланып килә инде. Башкорт халкының ырулары бергә йыелышып, Рәсәй хөкүмәтенә кушылгандан һуң, улар инде яхакты йөрүсен, ниндәйдер мына үзәк булһын дип, ошо урында калга төҙүгез дип батшага мөрәҗәгать итәләр. Һәм был урын буштан гына һайланмай, чөнки электән бүгенге Өфө каласы территориясында кешеләр яшәп килгән, археология данныйлары буенча ала карасак та, бында бик күп археологик памятниктар, тимәк, кешеләр бурынгы вакыттан ошо Өфө каласының территориясын һайлап торгандар инде. 1000 ел электә бында кала булган дигән галипләрнең фикерләре бар. Был культуралар үзгәреп торган, төрле кешеләр монда килеп, менә ошо урында һайлап яшәп торгандар бит инде ошо территорияда. Һәм бушка гына түгел, чөнки урыны, Өфө каласының урыны бик уңай. Ул географик яктан да бик уңай, гидрография дип әйтәбез бит инде, гидрография ягыннан да бик уңай, чөнки менә 3 елга Өфөне уратып алган, улар үзенә күрә бер транспортный юл булып тора һәм Өс тарафты берләштерә дип әйтсәк тә була шулай. Дүрт Башкортстандан. Хәтта 4нче тарафы ла Агыйделдән Кама ягына аккан елгагы, ул как раз менә 4нче тараф. 4нче тараф һәм ошо безнең күп зур ерләрдә, ошо Башкортстанның 4 зонаһын дип әйтәйек инде. Улар менә ошо ергә, Өфө каласының урынында килеп тоташалар бит инде белүсә. Һәм бик уңай. Барша бында думный дворянин Артемьев тиевара, һәм ул ошонда килеп буласак калга өчен урын һайлай. Һәм урыны бик уңайлы һайлана бит инде. Ул бүгенге Өфө каласының монументы эргәһендә, ошол урында беренче менә безнең калга барлыкка килә, ошо ердә аны төзи башлайлар. Әмма шуны һыдыгысына алу кәрәктер, Өфө һәр вакыт башкорт ыруларын берләштерүче урын булып торган дип. Чөнки бына һез әйттегез, башкорт ырулары йыелышып, кәңәшләшеп, рус дәүләтенә кушылу турында хәбәр беркетә һәм ул тап Өфө эргәһендә әлеге Сиснәктау тау итәгендә була, шулай. Тап шулай, без башкорт җәмгыятен алганда, йыендар роли улар бик зур. Һәм бу йыендарда төрле сәяси, хәрби ырулар бергә, менә шулай итеп йыелышып, улар хәл иткәннәр инде. Өфөннән алыс түгел, менә Сиснәктау дип әйтәбез бит инде. Менә шул урын башкорт ыруларының йыенган урыны була. Һәм ошол урында Азий дигән мәсете урын булган, һәм Соловьев дигән тарихчының китабында менә шул урын турында бу иң Башкортстандагы бер борынгы мәсет дип дигән мәгълүмат бар. Өфө каласының әлеге бына биләмәһе ул борынгы башкортларның кайсы ыруларының асаба ирләре булган. Мына бүгенге Өфө каласының территориясын алсак, ул үз башкорт ыруларының ошо территорияда безнең үз башкорт ырулары яшәгән. Уларның арасында Мең ырылы, Каршын һәм Кобау. Мына улар турында мин китаптарда алып килдем. Мына бик һәйбәт серия сыгып килә башкорт ыруларының тарихы дигән һәм
Ошо үз китаптарда мына ушул яшаган орындары мына Өфү каласы территорияла ушул ыруударынын яшаган орунуна инган деп Ошондой мәгълүмат бар демәк. Вакыт бик катмарлы була. Онда Ливон хугушы ул вакытта башланып китә бит инде һәм ошо границаларда саклау өчен башкорт халкынын ролы бик мөһим була. Әлбәттә, бында яһактан башка ул хәрби хезмәт, ул шулай ук Сиктә торысы ошны калга булып тора демәк. Калга гына түгел, башкорттар мына ошо юго-восточный граница уларны хаклап торгандар инде. Бына Өфөнең үсешен алып караганда 4 буат ашу өсендә ниндәй этаптарга бүләргә мөмкин аны? Бында мин әйтер идем, Өфө калаһынын калгаһынын тәүдә шунан калаһынын роле буенча 16-нчы, 17-нчы буатта был хәрби административ үзәк булып тора һәм без ошо сикта торган калга булгас, шул ук казактар менән, калмыктар менән, Сибир халыктары менән дипломатик мөнәсәбәтләрне төзергә кирәк булган һәм Өфө калаһында яшәгән хужалар, улар ошо рольдө үтәп килгән. Шуга әйтергә була, без әйтә алабыз, Өфө ул безнең дипломатик үзәктә булып торган. Сак кына һуңрак был роле китә башлай бит инде, яңа ерләр кушылар үз дәүләтенә һәм Өфө күбрәк административ үзәк булып тора һәм 18-нчы, 19-нчы буаттарда ул провинциальный город дип әйтәбез бит инде, губернский город дип әйтәбез, губерна калаһы булып китә. Тимер юл үткәс инде 1888 елда Өфө калаһына тимер юлы килә һәм ошо вакыттан әйтергә була промышленность Сәнәгать калаһы булып таныла демәк. Уна шундай промышленный үсеш башланып китә. Тагы ла яңа этабы булып Өфө калаһы нык үсеп киткән вакыт ул Бөек Ватан һугышы елдары. Бында һугышка тиклем 258 мең кеше яшәһә, бер ел эчендә генә 100 мең ашу кеше эвакуацияга Өфөгә килә бит инде. Аслында күп кенә сәнәгать предприятиеләренең Өфөгә булышлыгы күрсәтелгәне билгеле. Бик дөрес әйтәбез, 40-тан ашу предприятие бында күсерәләр бит инде һәм быга тиклем Өфөлә тик 60-ка якын промышленный предприятие һанала бит инде. Һәм 44-нчы елда Өфө калаһына Дема тимер юл станциясы кушыла. Шул ук елдарда Черниковка каланың үсеше башлана бит инде һәм 50-нчы елдарда Черниковка калаһы Өфө калаһына килеп кушыла. Бу тагы ла Өфө калаһының үсешендә яңа зур этап дип үзем саныйм бит инде. 70-нчы елдарда бу үсеш туктамай һәм яңа территориялар кушыла һәм 1902 елда Шакша эш поселогы, эшчеләр поселогы кушыла бит инде. 1902 елдың 12 августында безнең калала үз бәпәй туа, үз бала туа һәм ошо вакыттан алып Өфө калаһы миллионник дип Ханала башлай демәк. Бөек Ватан һугышы елдарындагы зур хезмәте өчен, зур индергән өлеше өчен Өфө хезмәт каһарманлыгы калаһы дип билдәләнде. Әлеге вакытта ул был статуста зур горурлык менән йөрөтә һәм бына был статустан кала өчен әһәмияте нинди? Ошо акция башлангас, ул бик символично дип әйтәм үземсә. Кул тамгаларды йыю акцияһы менә безнең калага ошо званияны кушу өчен Өфө каланың тарихы музеенда башланып китә. Беренчесеннән алып шуга безнең өчен бу иң якын тема дип әйтергә кирәк. Бу бик якын тема. Өфө һугыш елдарында ниндәй үзгәрешләр булган, кешеләр ничек яшәгән, кешеләрнең көнкүреше ниндәй булган.
бер кызык кына шундай фәнни проект өстендә хәзер эш алып барабыз. Һәм бүгенге көндә бу күргәзмә безнең планга кертелгән. Үзебез ышанабыз, 2022 елда бу күргәзмәне әзерләрбез дип кешеләр өчен. Һәм һугыш елдары улар гомумән Өфө кала яшәүчеләр өчен бик кыен була, бик катмарлы була. Һәм безгә килгән посетительләрне ничек менә ошо атмосферага бастырыр, индерергә, ничек безнең яшь буын өчен үзенә күрә бер вакыт машина уйлап табырга кирәк. Ничек менә аны эшләргә, бу бик дөресен әйткәндә кыен гына һорау. Үзебезгә ышанабыз, эшләй алырбыз дип. Тагы ла Өфөнең символларының бере, Башкортостандың символларының бере ул Салават Юлаев һәйкәле. Һәм җәмәгатьчелектә иң урсыган һорауларның бере ул бүген. Шунда символга әйләнгән һәйкәлләр күп улар. Башкортстанда гына түгел, илдә лә һәм уларга ла реставрация яһалды. Шулай бит. Безнең илдә генә түгел, безгә әйтергә кирәк, мировой практикала ниндәй тәҗрибә бар, шуны кулланып, уны өйрәнеп, һәм ниндәй менә ошо практикалар бар дип, уларны кулланып, шулай эшләргә кирәктер ул дип уйлыйм. Бына Өфөнең үҙендә һәйкәлләр генә түгел, үзенең мәдәни ҡомартҡылары ла байтаҡ. Ул да булһа шундай матур өйҙәр, матур йорттар, улар да бит яңыртыуҙы талап итә. Һәм безнең Башҡортостанда бик матур тәжрибә бар, ошо өйҙәрҙе матурлап, шул ук һуңғы примерҙардан алайыҡ, ул Альбановтың музейы, ул бит тоже мирас ҡомартҡы бинаһында реставрацияланған бинала бүгенге көндә урынлашып тора. Димәк, Өфө ҡалаһының 450 йыллығын билдәләүгә бына ошондай әҙерлек бара һәм бик күп урындар матурланыр, күркәмләнер. Өфөбеҙ тағы ла нығыраҡ балҡыр тау башында тип көтөп ҡалабыҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Өфө ҡалаһы музейы директоры Тимур Ильясов булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.